Саумысыз, хөрмәтле җыр моң сөюче дусларыбыз. Зәңгәр экраннарда сезне чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруы сәламли. Бүгенге котлау хатыбыз алтын туй тантанасына юл ала. Иң бәхетле мизгелдә бер-берсен очратып, саф мәхәббәт хисләре белән мәңгелеккә бергә булырга ант иткән. Шушы антка турылык саклап, Аккүз авылында тирә-якны сокландырып, матур гомер кичерүче кадерләребез, изге йөрәкле, хәстәрлекле әниебез Рәүфә Шәйхҗан кызы һәм булдыклы йорт-җанлы әтиебез Фарсы Мирза улы Шәйхразиевларны кулга-кул тотынышып, бергә яшәүләренә 50 ел тулы уңайыннан тәбрик итеп, иң изге теләкләребезне юллыйбыз дип язалар. Тормыш гөлләрегез, балаларыгыз. Безнең кадерләребезнең тормыш юллары тынгысыз, намуслы хезмәттә үтте. Икесе дә колхоз производствосында эшләп, лаеклы юлга чыктылар. Әтиебезнең төп һөнәре механизатор булды. Әниебез исә фермада савымчы булып эшләде. Безгә, 3 балаларына, 1 кыз һәм 2 улларына гомер биреп, һәрберебезне җылы ояда, җил яңгыр тидермичә, хезмәтне сөяргә, тормыш киртәләрен узарга, горур яшәргә өйрәтеп үстерделәр. Зур тормыш юлына чыгардылар. Аллага шөкер, бүген барыбыз да үз гаиләләребезне корып, үзебез балалар үстереп яшибез. Әти-әниебез олы яшьтә булуларына карамастан күпләргә үрнәк булып яшиләр. Ихата тутырып мал-туарын, кош-кортын, бакчаларында мулдан җиләк җимешен, яшелчәсен, күз явын алырлык аллы-гөлле чәчкәләрен үстерәләр. Төзек каралты кара, бар җирдә пөхтәлек, чисталык әти-әниебезнең тырыш, уңган булуларын күрсәтә. Әниебезнең күз нурларын түгеп чиккән сөлгеләре, мендәрләре һәркемне сокландыра. Бик күп еллар үзенең моңлы тавышы белән авылыбызның сәхнәсен бизәүчедә ул. Районда уздырылган концертларда, конкурсларда катнашып, Илеш сандугачы исемен яулаган моңлы сандугачта ул. Әниебез биянасы белән дә 30 ел килешеп яшәп, хөрмәтләп соңгы юлга озаттылар. Авылдашлары да кайсысына нинди ярдәм кирәк, каз үрдәк өмәсеме, шәк-шәк пешерүме, әниебезгә мөрәҗәгать итә. Шәк-шәк пешергәндә әниебез камыр басса, әтиебез аны тигезләп, матурлап кисә. Аннары әти белән әниебез икәүләп пешерәләр, өйәләр. Бергәләп пешергәнгәдер, шәк-шәкләре һәр вакыт телеңне йотарлык бик нык тәмле була. Әйе, тормыш авырлыкларына бирешмичә, бүгенге көндә дә оптимист рухлы булып, юмор хисен югалтмаган, булганына шөкер итеп, киләчәккә якты өмет белән гомер кичергән, бер-берсен ярты сүздән аңлап тату яшәгән әти-әниебезгә һәрчак сокланабыз. Алардан үрнәк алырга тырышып яшибез. Туган йортыбызга һәрчак сагынып, ашкынып кайтабыз. Монда безне ягымлы әниебез, күркәм холыклы, зирәк әтиебез каршылый. Алдагы көннәрдә дә якты маягыбыз булып яшәгез әле. Туган нигезебезнең уты озак еллар янса иде. Сез булганда без өчәр канатлы, шат күңелле, бәхетле буларбыз. Һәр туартаң бәхет, шатлык, куанычлар гына алып килсен. Еллар тыныч булып, балаларыгыз, оныкларыгызга куанып, озак еллар бергә яшәргә Ходай насип итсен иде. Сезгә бәрәкәтле тормыш, бәхетле картлык, тигезлек, сәламәтлек телибез. Сез булганда гына өебез ямьле, тормышыбыз түгәрәк. Рәхмәт сезгә барысы өчендә. 50 ел кулга-кул тотынып, пар былбылдай гомер итәсез. Бер-берегезгә аумас терәк булып, гомер йомгакларын сүтәсез. Бүген сезгә карап сокланабыз. Сезгә ихтирамыбыз арта. Сез лаеклы парларның иң гүзәле, шуңа күңел сезне ярата. Безнең өчен пар йолдызлар булып, күңел күгебездә яныгыз. Кайгы сагышларны һич күрмәсен, мәрхәмәтле олы җаныгыз.
Бәйрәмегез белән котлап, әти-әни сезгә дәшәбез. Һәрчак шулай үрнәк булып, пар канатлар булып яшәгез. Безне кеше итү өчен китте бөтен көчегез. Шуңа да сез безнең өчен алтынга тиң кешесез. Сезгә язмыш бүләк иткән икән, бергә гомер итәргә. Сикәлтәле тормыш сукмакларын җитәкләшеп, бергә үтәргә. Ихлас теләкләр белән сезне яратып һәм хөрмәт итеп, кызыгыз Зәнфирә, кияүгез Зәйкәт, улыгыз Фәйләс, киленегез Сильвия, улыгыз Фәргать, киленегез Ильяна һәм оныкларыгыз Радик, Азамат, Луиза һәм Самира. Хөрмәтле Рәүфә Шәйхҗан кызы һәм Фарсы Мирза улы Шәйхразиевлар. Алтын туйыгыз белән без дә сезне котларга ашыгабыз. 50 ел сокландыргыч, парлы гомер юллары үтү бар кешегә дә насыйп булмый. Бүгенгедәй шатлыклы, бүгенгедәй бәхетле дәвам итсен килер көннәрегез. Газиз балаларыгызның тик кадер-хөрмәтен генә күреп, яхшы хәбәрләрен генә ишетеп, исәнлек, саулык белән гомер итәргә язсын. Балаларыгызның җыр бүләге сезнең бәйрәм түренә ашыга. Sızlanmasın, qartaymışa siz yaşagız. Altın tuyuğu şitti, altın kızıgı sizden, barısı birgə bugün. Məxələt odun saxlab, tırmış yolunu birgələb, parlab ömür ötkənəsiz. Məxələt odun saxlab, tırmış yolunu birgələb, parlab ömür ötkənəsiz. Altın tuyuğu şitti, altın kızıgı sizden, barısı birgə bugün. Məxələt odun saxlab, tırmış yolunu birgələb, parlab ömür ötkənəsiz. Məxələt odun saxlab, tırmış yolunu birgələb, parlab ömür ötkənəsiz.
Uzoq ömür o'tkazsin